Балыққа изоляцияға кеткенше олар инде 2 миллион тамашачы жиып концерт беруге өлгерде. Татар эстрадасы, сәнгать, мәдәният дөньясы бу атнада яңа форматны сыный башлады. Онлайн гына җырладылар. Концертта телефон экранында, музейна да шуннан гына барасы. Форматы яңа булса да, максат искече, тамашачы күңелен күрү. Салават Фатхетдинов карантин режимына ничек карый да, Рифат Зарипов гастрольләрсез яши аламы? Айгөл Бәдретдинова. Онлайн-концертлар циклын бу атнада Салават Фатхетдинов үзе башлап җибәрде. Интернет шилтәре аша аны 2 миллион кеше карый. 10 көннән артык өйдә торганым юк иде. Үземә үзем шаккаттым, өйдә торып була икән. Торып була, әмма моңсыз булдыра алмый татар халкы. Шуңа да онлайн-концертлар оештыру идеясын Татарстан президенты да хоплый. Үзенең Инстаграмында ул шәп булган бу, барыгызны да чакырам дип яза. Аерым кайгы түгел, илгә кайгы килмәсен дип. Шундый бер җыр бар иде. Бу инде ил кайгысы, шуңа күрә барыбыз да инде бүтән булган акылларны җигеп, бу берне җиңеп чыгара тиешбез. Икенче көнне үк Салаватны да уздырып Ришат Төхвәтуллин 650 мең тамашачыны җыя. Бүгенге хәлдә бердән бер чара буды. Казан, Уфа, Чаллы концертлары өзелгән артист. Хезмәт хаклары реклама чыгымнарын каплау өчен ижауда 500 кешегә үткәргә рөхсәт иткәннәр анысы. 1500 кешене зала кертеләр, калганын барып чыгардылар кызганыча каршы. Менә тамашачы концертка дип килгән җирдән ишек төбеннән кертмичә инде. Шундый хәлләр булды. Бу ничек дип әйтим, монда берсе дә гаепле түгел. Арендалар мәсьәләләр сешин куелган име? Сөйләшеп кенә түгел, түләнеп куелганнар да булды. Кызганычка каршы менә шулары да яндаларның. Күңел күтәренкелеген югалтмыйлар анысы, концертларын күчерергә мәҗбүр булсалар да. Барыбызны кыдамага күчә, барыбыз да шул вакытта килеп тыгылабыз. Каядыр көн юк, каядыр ничек. Бер плюс та булды. Менә хәзер җырлар яздырырга, студияларда эшлибез, тегендә эшлибез, монда эшлибез. Әкрен генә җәйгә эшләрне bir 20% булса да төгәлләп торасы. Bir kimdə şik qoya almaslıq mini konsertimizni boshlab, birinchi nindi җырыңны җырлыйсың. Вакытлыча эшсез калган артистларның сәхнәләре онлайн хәзер мәйданчыкларның берсен Болгар радиосы да булдыра. Кичкенә студиядән менә шушылай турыдан-туры радио эфирына һәм социаль шилтәргә мини-концерт куялар. Моның нәрсәсе үзенчәлекле, концертка килгән тамашачы бәлки җырчы үзе җырлыймы, юкмы, фонограммамы, ансын белми дә калырга мөмкин. Ә бездә монда барысы да ачык, күз алдында. Сәхнәдә тапшыру бар бит, шулай бит дүшәмбе көнне чыга торган безнең дә электән үк ясап килә идек шушы җанлы концертларны тере тавышка төшенкелеккә бирелмәсен өчен безнең тыңлаучыларыбыз бердәмлекне күрсәтер өчен. Койсы студия аша элемтәгә чыга, койсы өеннән үк беренчеләрдән булып шундый фатирник дигән форматны композитор Илмир Низамов белән җырчы Эльмира Калимуллина башлап җибәрде. Турдан-туры уктылар тукталды. Безнең параларда консерваториядә дәресләр тукталып торды. Вакыт күп, нигә әле уздырмаска ди композитор. Ул көнне Эльмира миңа килде. Шундый ут куя торган стойка белән. Әйтәм, без сам себе режиссер, сам себе оператор. Бәлки ул кирәк булгандыр. Безгә барыбызга да туктап, уйлап, яшәргә кирәген күрсәтәдер ул. Без әлеге вакытта өйдә, һәм инде бу көннәрдә гомумән өйдә, чөнки инде бер кая барырга ярамый, бер кая чыгырга ярамый, бары тик кибеткә һәм аптекага гына барып кайтабыз тиз генә. Килеп чыккан хәлдә сабырлык кирәк һәм бернигә карамыйча өйдә утырга. Җырчы Ләйсән Гыймаева Мәскәүгә барганыбызга да шау-шу куптардылар дип хәзер бер кая да чыкмый. Интервьюны да алардан онлайн гына алдык. Кинотеатрны без өйдә оештырабыз, балалар белән бергә китаплар укыйбыз, әлбәттә инде бергә аралашабыз, бергә уйныйбыз, музыка уен коралларында җырлыйбыз, бийбез, менә шулай. Камал театрда хәзер махсус көчәйтелгән иминлек режимында эшли. Һәрбер килгән кешегә, артист булсын ул, журналистмы, дезинфекцияләүче сыйыкча сиптерәләр. Исәнмесез? Исәнмесез? Әйдәгез температурагызны үлчәгә әле. Әйдәгез. 36 да эш, бик әйбәт. Элек мин фойеда эшлидем, наушниклар бирәдем зрительләргә. Хәзер медсестра урынына калдым. Яңа һөнәр. Яңа һөнәр. Махсус лампалар белән һаваны зарарсызландыралар, саклык чаралары күрә репетицияне дәвам итәләр. Һәр вакыт әзер булу, бүгенге дөньяны сизеп яшәү, бүгенге көндә иң зур көчтер дип уйлыйм. Белгән кебек, Камал театры инде 2 ел элек онлайн спектакльләр эшен җайга сала. Моның өчен берничә миллион сумга җиһазлар да сатып алганнар. Монда иң мөһиме җиһазландыру гына түгел, тамашачыны ияләндерү. Ул кешелек дөньясын да үзгәртәчәк. Кешелек дөньясы да үзгәрергә мәҗбүр һәм бу ниндидер
үстән килгән хәбәр дип әйтимме, гаиләңне кара, гаиләңдә бул, гаиләң белән берлектә бул. Әлеге артистлар аудиокитаплар яздыру белән мәшгуль. Инстаграмда минем бер көнем дип аталган сәхифә алып баралар. Тамашачы белән аралашу дәвам итә. Нәрсә пешерәсез? Апрельдән спектакльләр онлайн гына куелачак. Мондый форматка бу атнада техник мөмкинлекләре булган барлык мәдәният оешмалары да күчте. Шулай интернет аша музейларда экскурсия үткәрәләр. Художников Франция, Испания, Италия. Безнең хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова мәсәлән бу атнада шул рәвешле Луврларны да күрде. Карантин вакытында булар барысы бушлай. Берничә минут эчендә Париж Луврындагы картиналар белән танышырга, Санкт-Петербург Эрмитажына эләгергә, яисә Казан Кремле музейларына сәяхәт итәргә була. Бу кайчанга кадәр дәвам итәр, әлегә беркем әйтә алмый. Әмма мәдәниятнең яңа форматларда сыналган, халыкның нинди генә хәл булса да җыр-моңсыз яши алмавын тагын бер кат раслаган очрак бу. Айгөл Бәдретдинова, Дина Хисаметдинова, Рамзин Гарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.